65-нче татар гимназиясы. Габдулла Тукай бара. Җиктереп бара, Казанга туп-туры киттем кара. Чаптыра атларны кучыр, суккалап та тарткалап. Кич иде, шатлык белән нурлар шешеп, ай ялтырый. Искән әкрен җил белән яфрак, агачлар калтырый. Һәр тараф тын. Уй, миңа тик әллә ни җырлый укый. Нәрсәдәндер күз иленгән һәм томан баскан йокы. Бер заман ачсам күзем, бертөрле яп-яткыр күрәм. Ах, бу нинди аерылу, гомремдә бер тапкыр күрәм. Сау инде, хуш, бәхил бул, и минем торган җирем. Мин болай шулай итәм дип, төрле уй корган җирем. Хуш, гомер иткән шәһәр, инде еракта калдыгыз. Ах, таныш йортлар, тәмам күздән сез дә югалдыгыз. Эч поша, яна йөрәк, хәсрәт эчендә уйда мин. Ичмасам, иптәш тә юк, тик икәүбез уйда мин. Агнахым шунлыгы, бу күчәре бик тындыгын, җырламыйдыр бер матурын, балдагын не калфагын. Әллә нәрсәм юк кеби, бер нәрсә юк, бер нәрсә ким. Бар да бар, тик юк туганнар, мин ятим монда, ятим. Монда бар да янына, бу мин Гали бик Мулакин, бик Мөхәммәд, бик Тимир, берсен дә белмим, әллә кем. Сездән аерылып туганнар, җайсыз, уңайсыз тору. Булдыру итәргә мөмкиндер кояш, уйсыз тору. Шундый уйлар берләй таштай катты китте башларым. Чишмә төсле ихтиярсыз акты китте яшьләрем. Бер тавыш килде колагка, яңгырады бер заман. Тор шәкерт, җиттек Казанга, алдыбызда бит Казан. Бу тавыш бик ачты күңелем, шатлыгымнан җан яна. Әйдә чап, күчер, Казанга, атларны ку, на. Әйтә иртәнге намазга, бик матур, моңлы Казан. И Казан, дәртле Казан, моңлы Казан, нурлы Казан. Мондадыр безнең бабайлар, түрләре, почмаклары. Мондадыр дәртле күңелле, хурлары, почмаклары. Монда хикмәт, мәгърифәт, һәм монда гыйрфан, монда нур. Монда минем нечкә белән җәннәтем һәм монда хур.